Барымызда шулай бергәләшеп яшәргә хыясыз дигән. Беркем белми аның серләрен. Nasıl düşene şarlar jara, менә изашында шулай булган икән, сугышканна шул аерылып киткән, бу булай киткән инде. Шаккат әни тора, әнекәем. Балыклар уйныйлар, ак иделнең җәмле сыуындай. Аннан моннан гына мин әйтмәймен, җаным сөйгәннәргә әйтәмен. Вак балыклар уйныйлар. 17'de idik, jüler idik, бәхетлеләр идек, шаяннар, шын дуслыкның кадерен белә идек. Biz дусларга тугры калганнар. 17'de идек. Әкиятләрнең иң матуры иде ул көннәр. Еллар үтә, сүндермичә саклый яшьлек утын безнең күңелдә. Җәйгәтен кичләрдә тальяннар ярышыр. Авылда ям, сафлык бар иде. Юк инде тальяннар. Күңелдә моң калган. Ә ул чак бала чак иде. Аның авырлыклары да булды, җәмәгать бу бит. Менә гади кешене уйлый. Менә җырчылар, бабышкалар белән, иршин матур күлмәкләр белән чыгалар да, рәхәт кенә бакчалып яталар дип. Ул искиткеч авыр хезмәт. Искиткеч. Тиздән карлар чиптәрленә башлаячак, гөрләвекләр кузгалачак. Шәһәрдә ул әллә ни сизелми, ә менә авылда. Мин дә авыл кешесе, Аллаһка шөкер. Җанкидә белән бер тыкрыктан су китерәдер. Ул миннән күпкә өлкән булса да, ул миңа апай, әйдә тизрәк төш, мин сине тоттырам. Безнең ул түбән урамда яши, ә мин арт урамда. Әле мин ул белән җиткәннән соң тагын бер тыкрык менәм. Аннары җүгерә төшәм дә ул мине тоттыра тагын. Безнең белән иткән әйтеп киявгә бирәм. Бәйтәм безнең кине буласын дип әйтәдер. Шундый оста җырчылар җанында мин оста итеп җырлый алмыйм. Ну менә матур итеп хәзерге соңгы спектаклебездән бер куплет җырлап китәм. Бәйәкәнә тауның әй башында бөгәрләнеп жата бер тәккә, ай бер тәккә. Исән генә килдем саулар кайтсам, хәер биререм бер тәккә, ай бер тәккә. Шул казларга карап, ярсып кала уйчан күңелем, бәргәләде язмыш. Язмышка бер нинди дә үткән юк минем. Нәрсәләрдер өмет итеп, сатылмады, сатмадым. Йөрәгемдә бала чакның җылылыгын сакладым. Иртәгә әти белән урманга җиләккә менәбез. Ни өчен дисезме? Олы дәдәй дус малае белән Казаннан Сабан туена кайта. Алар кайтканча әни ул җиләкне кайнатып куярмын ди. Әле сез минем олы дәдәйнең Казанда укыганлыгын белмисездер дә. Әллә ничә ел укый бит инде ул анда. Ә үзе һаман кайтмый да кайтмый. Шундый кешене ничек иттереп үзеңнең работник итеп була? Чөнки ул кеше буларак бөтен кешеләр шикелле просто кеше. Үзен дахи итеп тә мактанып йөрмәй. Белә, аның таусы сизелми. Дөньяда сирәк ташланган берсе. Мактанмый. Вак балыклар уйный